Фәһим Бикмиев. Күңел һаман сезне сагыныр. Гүзәл яппаров укый. Апрель кояшлары жылы бирә. Инде тиздән җитәр майлары. Хәл белергә килеп китү өчен чыкты әле менә җайлары. Туган ягым кардан арынган чак, бар табигать әнә уяна. Сезнең янга килдем, әткәй, әнкәй. Шуңадыр дим, күңел куана. Кар юрганы күптән эреп биткән, чардуганнар бераз уңганнар, күзләрдән үк калган тузаннарны яңгыр тамчылары юганнар. Буяуларда алып килдем әни, чардуганыгызны яңартам. Сезнең белән сөйләшкәндәй булып, керсез күңелемне юатам. Сиздермичә узып бара гомер. Без дә олыгаеп барабыз. Юксынганда шкаф тартмасыннан фотосурәтләрне алабыз. Тиздән инде кабер өсләрегез яшел юрганнарны ябыныр, ә күңелләр сабый вакыттагы бергә чагыбызны сагыныр.